Өткән гомерләр сизелми үтә, сагышланган күңелләр нәрсәдер көтә. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп, бергә булган минутларның кадерен белеп. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Тормыштагы сынауларны җиңәр без бергә, нинди генә авырлыкка баш ими бердә. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп, бергә булган минутларның кадерен белеп. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Үтсен әйдә, үтсен гомер, шатланып көлеп кенә, бергә булган минутларның кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә, кадерен белеп кенә. Хәерле кич, Уфа! Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Синең мине көткәнеңне хәбәр итте йолдызлар, сине искә төшерүгә җиргә коелды нурлар. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Йолдызлар алар алдамай, алар әйтә дөресен, айлы күккә нурлар белән язылган синең исем. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең яныңа очты. Дуслар, әйдәгез әле бергәләп, теләкләр телгәле шушы кичтә. Йолдызлар, сез мондамы? Уфа, сез мондамы? Уйларым канатланып, синең яныңа очты. Йолдызлар серен ачты, төн йокыларым качты, уйларым канатланып, синең
Yıldızlar seren seren açtı, tüm yıkılarım kaçtı. Oylarım kanatlanıp senin yanına uçtu. Yıldızlar seren, tüm yıkılarım kaçtı. Oylarım kanatlanıp senin yanına uçtu. Sizning yonlaringizga uçup keldik. Aşkınıp, sağınıp, kanatlanıp, jırlarımızны, mыңlarыбызны, yürek hislerimizni әзірлеп, sizning bugun bu sirləşirge, bəyram etirge, özümüzün icadımızın юбилей kişesine sizni yaratıp, Aydar һәм Алмаз Yunusovlar! Әлбәттә инде безнең бүген 10-нчы konser, юбилей концерты. Бүгінгі концертта инде иске жырларында иске төшерербез. Шулай инде гомумән шушы сәхнәдә Алмаз белән мин иҗат иткән жырлар бер 100% булмаса да бер 98% булыр. Без инде төрле җирләрдә йөрибез, төрле якларда йөрибез, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә йөрибез, хәтта Рәсәйдән тыш Казакстан якларына да барабыз. Türkiye'ye de barıp jitәбез, әмма инде үзебезнең Уфабызны онытмыйбыз. Чөнки Уфа ул үзенчә, ничектер җылы, ничектер рәхәт, ничектер дәртле дә. Алмаз, без Уфада ничә ел яшәдек әле ул, искә төшерәле? Без Уфада 2002 елны килдек. 9-нчы класстан. Димәк, без Уфада 20 елдан артык яшибез икән. Беләсезме шуны, юкмы? Уфалылар. Әйдәгез әле, Уфалылар сезгә бүләк булып яңгырасын. Уфа! Киттек! Күптән түгел. Безнең республика көне үтте. Котлыйбыз безнең Башкортстан республикасын. Котлыйбыз безнең Уфабызны. Уфа! Бәйрәм белән! Матур шәһәрләре бар, әмма юк Уфага тиң. Уфадан матур шәһәр юк, шәһәрләр шәһәре син. Уфадан еракка китсәм, төшләргә керә Уфа. Төшләргә кермәс иде ул Уфа, Уфа, Уфа. Уфадан еракка китсәм, төшләргә керә Уфа. Төшләргә кермәс иде ул Уфа, Уфа, Уфа. Уфа! Уфада туган бәхетле, Уфада яшәү бәхет. Уфаны килеп күрегез, Уфада яшәү бәхет. Уфадан еракка китсәң, төшләргә керә Уфа. Төшләргә кермәс иде ул Уфа, Уфа, Уфа. Уфадан еракка китсәң, төшләргә керә Уфа. Төшләргә кермәс иде ул Уфа, Уфа, Уфа. Уфаны Агидел бизи, борынгы бөек йылыга. Уфа безне
кірмәс сине ул Өфе, Өфе, Өфе. Если я в краях далеких, снится мне моя Уфа. Дорога и так любима, ты Уфа, Уфа, Уфа. Уфадан еракта китсем, төшләргә керәм Уфа. Төшләргә кермәс иде ул Уфа, Уфа, Уфа. Ул Уфа, Уфа, Уфа. Ул Уфа, Уфа, Уфа. Татар һәм Башкортстан эстрадасыбызның уникаль дуэты. Авторы башкаручылары. Кабатланмас игезәкләр. Берсе ай, берсе кояш. Айдар Алмас, Юнусовлар. Рәхмәт, Уфа! Юк. Туктамагыз, сезгә авыр түгел, безгә дә приятно. Ну, алай дисәгез дә, әлбәттә бит юбилейга шоколад кунаклар дигәннән дә һәм киләче махсус кунагыбызны чакрасы килә. Шулай итеп, хотелось бы пригласить на эту сцену замечательную следующую нашу гостью. Под ваши бурные громкие аплодисменты. Заместитель председателя Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Танцыкужиной Тамаре Михайловне. Под ваши бурные огромные аплодисменты. Хайрлы кис, хөрмәтле дуслар, хайрлы кис, Айдар һәм Алмаз, һеҙҙе ошо матур, күркәм юбилейгеҙ менән Дәүләт Йылышы Ҡоролтайысынан ҡотларға рөхсәт итегеҙ. От всей души вас хочу поздравить от имени Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан с этой знаменательной датой, с 10-летним юбилеем творческим. Вы, молодые ребята, я уверена, что все еще у вас, все самые важные юбилеи еще у вас впереди. Вы написали уже очень много песен, наверное, более 100, участвовали во множествах концертах, музыкальных фестивалях, форумах, были их победителями, участвуете активно в благотворительной деятельности. В настоящее время мы с вами ведем совместный проект, помогающий раскрыть таланты детей с ограниченными возможностями. Это «Созвездие талантов», он очень давно уже проводится. Проводит его общественная организация «Совет матерей «Материнское сердце», поэтому ваше участие очень значимо. Я думаю, вы дадите такой хороший импульс талантливым молодым ребятам, которые уже, глядя на вас, опираясь на ваш опыт, смогут себя реализовать в творчестве. И мне бы хотелось вам передать приветственный адрес от председателя Государственного собрания Константина Толкачева. Здесь написано очень много приятных и заслуженных вами слов, пожеланий, дальнейших творческих успехов. И, конечно же, от имени Государственного собрания хотелось бы вам сегодня вручить заслуженные награды. Это почетные грамоты Госсобрания, высшая награда нашего органа. Поэтому, надеюсь, что это вам такой задел на будущую работу. Вы это заслужили. Шулайтып гел матур, унган, кин, күңелле егеттер болып қалды. Яңа үрдер, ижади уңыштарга. Зор рахмат сізге. Спасибо большое, Тамара Михайловна. Бірінші концерттан берлі, әр ел сайын біздің ең қадірлі, ең яқын кішілеріміз килә. Аларны біз бір қашында ұнытмыз һәм инде ең ғазиз, ең қадірлі кішілер кімдер? Әти белән әни. Біз ең бірінші ратта аларға рәхмәт әйтәсібіз килә. Рәхмәт сезгә, әти, әни. Рәхмәт әти, әнигә. Барлық біздің уңышларыбыз, біздің нинди дә булса казанышларыбыз, аларның зур тирәге аша, аларның дугалары аша, һәм инде бүген көндә дә біз бик шатбыз. Аларның тирәге булганга, алар безне бүген көндә дугалары белән һәр вакытта канатландырып торучы. Рәхмәт әни, рәхмәт әти. Иң беренче язылган җырларыбызның берсе 10 ел элек язылган җырларыбызны бүләк итәбез әтигә һәм
әниге. Бу җырыбызны Уфа шәһәрендә беренче үткән концертта җырладык. Искә төшерик әле. Рәхмәт әти, рәхмәт әни. Һәм барыбызда әтиләребезне, әниләребезне рәхмәт әйтеп утырыйк әле аларга. Чын күңелдән бу дөньяга тудырганнар өчен. Bu dünyalar bir tik durmay, bula kaygı şatlıklar. Ağır şakta etiyeni, jil davuldan ışıklar. Rəhmət əni, rəhmət əti, ömrünü bilgən üçün. Yürekdəgi var жылını saklar biz sizin için. Yürekteki var жылını saklar biz sizin için. Sizin yüzlerini görürge her günü sağınıp kaytam. Әти әни bu jırımda rəhmətlər sizgə әйтəm. Rəhmət əni, rəhmət əti, ömrünü bilgən üçün. Yürekdəki var жылını saklar biz sizin üçün. Әтиләребезгә, әниләребезгә bir кул шабалыйк әле. Рәхмәт yüzünden, hürmet yüzünden яңгырасın. Bu alkışlar аларга. Sizning kengәшләрсез бармай, минем һәр bir эшләрем. Әти әни иң кадерле, иң изге кешеләрем. Рәхмәт әни, рәхмәт әти, ömrünü bilgən üçün. Yürektəki var жылını saklar biz sizin için. Rəhmət əni, rəhmət əti, ömrünü bilgən üçün. Yürektəki var жылını saklar biz sizin için. Yürektəki var жылını saklar biz sizin için. Saklar biz sizin için. Rəhmət əni, rəhmət əti. Sizin aldığınızda başlayarız. Айдар Алмас Юнусовлар. Алып барушы дейм микән? Тамада дейм микән? Тамгала береймін. Тамала инде. Безнең достыбыз бик талантлы, бик дус, шәп егет Фәнил Маликов. Алкыштап алыйк әле Фәнилгә дә. Молодец егет ул. Bir қолны кысып алса, менә шулай әйбәт була. Слушай, приятно екен, алкышлар сеңа берсәләр. Ну, дөресен әйткәндә ярый, юбилей дип әйтте, кунаклар чакырдык, но юбилей дигәннән дә менә егетләр, сез бит әзерләнгәнсез бит концертка. Яңа җырлар язгансыз, менә бер җырыгызны яңасын ишеттек Уфа турысында. Менә тагы да инде җырларыгыз бар. Киләсе яңа җыр ул инде Парларга багышлана дисәк дөрес булыр. менә туй турында җыр, туй турында. Чөнки менә быел 10 ел дидек, минем хатын белән торганга да 10 ел булып киткән икән. Рәхмәт алкышлар өчен, конечно, нормально, приятно, конечно, да. Рәхмәт. Шуңа багышлап шигырь иҗат итеп бирде. Бәлки залда бардыр менә быел әле генә никахлашырга әзерләнеп торган парлар. Неправильный сорау. Кемнәрнең ирләре кулыгызны күтәрегез әле. Кияүдә булмаган, кияүдә. Бармы?
Көтеріңіз, қорқмаңыз. Мен мында Гузеева түгіл, қазір объявлять етмеймін ерлі қатын. Бәлки күйеуде болып қараған, где как будто этот попробовали, может быть, есть такие. Андайлары да попытка, не пытка деген кішілері де болса көтеріңіз құлдарыңыз. Ну, просто не понравилось, возврат, понимаешь? Там же по закону 14 күні бар. Андайлар бар ма? Қол көтеріңіздер тағын, кімдер болды? Кім көтерді? Кімдер күйеуге шығырға тілей? Бұл көтеріңіз әлі. Утергистически хочется замуж. Кәнел, мына мында бар. Мына бір оқшашылы бір опа отыра мында. Любви все возрасты покорны. Соглашусь. А егітлер бар ма? Егітлер. Еще егітлер бар біреу күні. Күйеуге шығырға тілеген ме? Елі үйленірге ме? Үйленірге тілеген. Аңғарда бұл бір көп слушай. Ярай, дұрысын айткенде біз мына қызлар таптық, егітні таптық. Егітлер бардыр, ұялықпен отырушылар, или бала қызлары көтерттір мен айым. Ола десеңіз де, той дегеш өткәрік? Керек, жыр бар айма, артистлар бар, тамада бар айма, халық келген, ошарға конечно yok пока, но біздің паралар бар айма. Сіз бик яқын отырғансыз, бәлки танышырға керектір сізге. Сені сіздің да? Иә. Только абай мешать ете по-моему, оны по-моему, оның әтесі. Контроль. Не, через папу запрос тебе. Но әтесіне әбитаның сразу қол сұрап бұла. Даже логично. Иә, жұма көре. Әйдәгіз сіздің туйығызын өткәріп алабыз бүгін. Не, образға ғана. Сіз туған түгілдірсіздер дәйін. Малы, оны сақасын. Кімгәдір бағашларға керек бейтін бұл жеріне? Енді бұл жеріне бағышлаймыз сізге де, һәм енді бұйыл кімдердің туйлары болған, никахлары болған, құтлы болсын. Тойығыз! Бағынышы бұлдырығыз! Әйдәсәлі, басып көрініңіз әлі, басып. Құтлаймыз сіздер! Йөрәк берсен-берсе табып, кавышырга ният иттегез. Әтияни фатихасын алып, гаилә корып яшик дидегез. Котлы булсын яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз, озын булсын гомер юлыгыз. Котлы булсын яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз, озын булсын гомер юлыгыз. Қол шабалык әле яшь парларга. Әтияниләр дә бик шатланып кабул иттеләр. Үзләренең фатихасын биреп, туй ясарга әзер иделәр. Котлы булсын яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз, озын булсын гомер юлыгыз. Яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз, озын булсын гомер юлыгыз. Горько дип кычкырырга ярыймы, юкмы? Пока юк. Котлы булсын. Кемнәр инде өйләнгән? Тигез яшәгез. Кодагыйлар һәм туганнар җыелдылар бергә табынга. Бик күп яшьләр килде сезнең туйга, никахыгыз белән котларга. Котлы булсын яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз, озын булсын гомер юлыгыз. Котлы булсын яшьләр никахыгыз, котлы булсын сезнең туйыгыз. Бәхет шатлык белән бер кайгысыз,
Рәхмәт. Таныштылар бүген. Сен инде сразу башта әтисенең исемен сора, анасын кызның исемен сора. Ну, туйыгызга чакырасыз бит инде без нәйме ала бирсә. Обязательно, я. Егет юклый ич ады. Ишек? Башта хакын сөйләшергә кирәк. Ие, башта ие. Сөйләшербез. Сөйләшербез, обязательно скидка. Сезгә скидка сразу. Миннән тоже. Ведущий бар. Ну, әле, бүген уже репетиция булды. Сезнең туйның, ала бирсә, күрешербез әйе сезнең Кемнәрнең туйыгызда. парлары бар, инде бергә тигез яшәргә, кемнәрнең парлары юк. Парларыгызны тизрәк табып, шундый гаилә корырга ясын дип теләктә калабыз һәм киләсе яңа җырыбызны бүләк итәбез. Яратырга дип атала. Яратып яшик. Яратылып яшик әле шушы дөньяларда. Эшебезне дә яратыйк. Туганнарыбызны, якыннарыбызны яратыйк. Бер-беребезне яратып яшик. Уфа. Яратыйк. Якты таңнар атар өчен, гүзәллекне күрер өчен, матур итеп яшәр өчен, яратырга кирәк. Бәхет серен аңлар өчен, үз-үзеңне табар өчен, уңышка ирешер өчен, яратырга кирәк, яратырга. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп яратырга. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп яратырга. Эшең алга барсын өчен, яхшы эзең калсын өчен, сөенергә барсы өчен, яратырга кирәк. Авырлыкны җиңәр өчен, якты нурлар сибәр өчен, тормышыңны бизәр өчен, яратырга кирәк, яратырга. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Уфа. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп яратырга. Без сезне яратабыз, Уфа. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда ничек Яратырга. бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп яратырга. Яратырга, Яратырга. яратырга, яратырга, яратырга. Айдар Алмаз Юнусовлар. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда яратырга. Охо. Яз бергәләп. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп. Погромче. Сиңа да, миңа да кирәк бу дөньяда. Бәхеткә төренеп, сөеп һәм сөелеп яратырга. Яратырга, яратырга. Хәзер сез.
verek. Еще. Yaratırga. Еще громче. Yaratırga. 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 Aydar Almaz Yunusovlar. Sizni yaratalar. Barın. Kayf, брат. Рахмат. Ярай, менің бүгін туған күн түгел. Алай десеңіз, мен бит әйткән идем, көп шулай итеп кунаклар чакырдылар дигән идем, фәлән түкән. Менә киләчәк шулай итеп кунагыбызны сезнең алдыгызда чакырасым килә. Ой, матур язылган дөресен әйткән. Игътибар белән тыңлагыз. Татарстан кунагыбыз, мәркәсебез, саф татар кызы Татьяна Ефремова каршы алыгыз. Жыр башлаулары қиын, жырлағыз достар, жырлағыз көңілі өтсін уйын. Басқышны сырлатқанша, өзі шығып жырлай мәлі кішіні жырлатқанша. Иділләрі, күлләрі, сізді болса шешкелері, бізде оның гүлләрі. Иділләрі, күлләрі, сізді болса шешкелері, бізде оның гүлләрі. Şeşkeleri bizde onun gülleri. İdilleri, gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri. Şıktın beni sinmene roza gülü uçtarmaklı anlığı verse sinmene. İdilleri, gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri. İdilleri, gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri. Lektür, sandalının bağların. Rıttın, jürregimnin mayların. Lektür, sandalının bağların. Rıttın, jürregimnin mayların. Yaşlık bit ol süygümler, yaşlık bit ol bir qayşanda. Ötüp gitmez şigiller. Şeşkeleri bizde onun gülleri. İdilleri, gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri. Sizde bulsa şeşkeleri bizde onun gülleri.
Қазан қонағы Татьяна Ефремова. Татьяна Ефремова. Бек зор рахмет. Шулай айтып, жылы қаршы алғаныңыз үшін, шындай жылы алқышларыңыз үшін сізге бек зор рахмет. Қазір біз сізге бір шындай қызықлы жырны башарып тезшекпіз. Ол өзі жай тұрында. Біз аны қыш күні яздық. Бүгін көзге шындай салқын кеште жылы жайғы кешлеріні еске алып, жырлап отырайық әлі. Қаралынынды тәбиғат Еректі яна мәхәбәт Әрсені көрмесің, нег сезмесің Неге бір сөзді дәшмесің Менің сүйім, неге аңламайсың Ишет әлі Ялыға бойларында Қойынып суларында Бір ашырашық әлі Тағында Мәхәбәт қабына Қаймар құшағында Сен болған шағында Янымда Яшырам мен көзлерімні Ғашық болдым мен де сенің ойнауыңа Сенің мотор жарларыңа Шақыр мені тағын елға бойларына Қаршы аларбыз таңларына Ялыға бойларында Қойынып суларында Бір ұшырашық әлі тағында Мәхәбәт қабына Қайнар құшағында Сен болған шағында Янымда Айнар құшағында Сен болған шағында Янымда Ялыға бойларында Қойынып суларында Бір ұшырашық әлі тағында Мәхәбәт қабына Айнар құшағында Сен болған шағында Янымда Татарстан қонағы, Қазан қонағы, қабатланмас, популяр, бірден бір, саф татар қызы, Крашеншин қызы, Татьяна Ефремова! Айдардан ласыйын ұсықлар! Рахмет сізге қадірлі тамашашы! Туған ауылымызға бағышлап, жырыбыздың жырлыбыз ауылымызға әркі біздің туған яқлары бик яқын, шушы туған яқларыбызны искә төшереп, әйдәгез әле тағында шушы жәйге ауылларға қайтып келек әле. Ауылыма қайтам. Тапқырлар әткейін Жигі туғарған аттын Неше тапқырсың әнкейін Самауарын яңарттын Қойын жилеклер бішкен Кек көксар
туған яғыма қайта. Шифа сулы сертіме қиын, бабам ясаған тағам. Ихатада хат фәулән, бақшада ялбыр шағам. Қаз бәпкелерін сағынып, шырмыңларына табынып, туған йұртыма бағам. Қаз бәпкелерін сағынып, шырмыңларына табынып, туған йұртыма бағам. Сағындым үйнің жылысын, мен мұнда туған бала. Ишегін сақланған үйдей, ауылым сенде қала. Ата бабамдардан қалған, ғұрып ғадет ұнытылмаған, ауылым сенде қала. Ата бабамдардан қалған, ғұрып ғадет ұнытылмаған, ауылым сенде қала. Ауылым, сенде тудым, сенде өстім, һәм сенде қалам. Яшасын туған яқларыбыз, яшасын туған ауыларыбыз. Ауылым! Қайын жилеклері пішкен, кәт көк сабынлары өскен, туған яғыма қайта. Ата бабамдардан қалған, ғұрып ғадет ұнытылмаған, ауылым сенде қала. Ауылым сенде қала. Яқташлар! Радик Маздинов, ауылдаш. Рахмат сізге ауылдашлар, молодцы, біз бұлдырабыз. Браво! Шерекүллер! Рахмет, Радик абай. Опа! Шерекүл ауылынан келіп жеткен. Әйдәлі. Әйдәлі. Әлфинурлар исәнләр ме? Мин бит эшләдем анда Шерекүл. Шерекүллер, әлфинурлар исәнләр ме ул, юкмы? Фельдшерский пунктта эшләдегезме, шулаймы? Рәхмәт сезгә зур итеп. Рәхмәт. Менә бу иң зур бүләк. Эй, җаныкаем. Менә шулай әзерләп килгәнсез бит әле. Кочаклап алыры ерак. Амин. Амин шулай булсын. Бәхетле, шатлыклы гомер булсын. Изгелекле кешеләр генә булсын, яныгызга, иманлы кешеләр генә булсын. Семьягыз иминле булсын. Бәхеткә, шатлыкка куанып кына яшәргә насыйп итсен. Бәладән, казаннан, кайгы-хәсрәттән айырсын Аллаһ Тәгалә. Исән-сау яшәгез, сәламәтлек булсын, курыштай сәламәтлек булсын. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт, апа. Вакыт бар әле безнең сөйләшәбез. Ойдар. Җитәр. Рәхмәт. Апа, концерттан соң сөйләшербез ярам тагын.
Аба, рахмет! Булдымы? Очень приятно. Рахмет зур. Менә шулай ул ширкүлләр мондай да була. Фельдшерский пунктта эшләдеңдиләр. Әле менә безгә чәчәк чыгардылар бит, әйме, бер яктан Алсу Расимовна, икенче яктан Радик абый. Алар менә икесе дә табиблар, врачлар. Бүгенге залда бик күп медицина өлкәсендә булган тамашачылар бик күп, мин беләм. Менә инде без һәр вакытта сезгә рәхмәтлебез, һәр вакытта нинди генә хәл булса да сезгә мөрәҗәгать итәбез. Үзегезне саклагыз, сез исән имин булыгыз. Минтин абый Шафиков тагын да бик матур шигырь иҗат итеп бирде. Табибларга багышланган бу җыр сезгә багышлана. Хөрмәтле табиблар, сезгә. Гомер юлын үткән чакта исән имин йөргән җирдән көтмәгәндә авырыйсың төрле сәбәп белән кай җиребез авыртса да без барабыз табибларга бар кешеләрен биреп алар тырышалар даваларга. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Изге эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Нинди генә шир булмасын, табиблар гел безнең янда. Ышанабыз без аларга, тереләбез табиб барда. Ярдәм кулын сез сузасыз, авырганда кирәк чакта. Исәнлекне безнең саклап, сез торасыз бүген сакта. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Изге эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Изге эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Изге эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Табиблар, табиблар, без рәхмәтле сез булганга. Изге эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Эшләр өчен сез тугансыз бу дөньяга. Рәхмәт сезгә, табиблар.
Алмаз Юнусов. Фәриза Мунаваровна, рәхмәт. Менә безнең Илеш инде Илештән чыккан безнең киң йөрәкле безнең Фәриза Мунаваровна, рәхмәт сезгә. Кадерле Алмаз, Айдар, кадерле тамашачылар. Менә беренче концертта без тоже килгән идек. 10 ел элек. Вот первый концерт стал основой, наверное, формирования учреждения нашего фонда, потому что на этом концерте нашлись люди, которые смогли помочь нам. Представляете? Вы говорите тут жениться, замуж выходить, детей рожать. А этот фонд организовали, которому вы помогаете. Уже 8-й год. И вот Алмаз белән Айдар 8-нче ел безнең белән 8-нче ел безгә ярдәм итәләр. Безнең бер мероприятиедә аларның катнашлыгыннан башка үтми. Без аларга бик рәхмәтлебез. И менә аларның әнисе белән әтисе алдында минем дә башымны ясы килә. Сезгә бик зур рәхмәт. Шундый игелекле, акыллы, күркәм, талантлы, акыллы балалар үстергәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Эх, гармуннар, әйнде сутыслар, Айдарга кул шабыгыз әле. Шушы 20 килолык баянны күтәреп, сезнең өчен уйнап тора. Сез кул шапсагыз, ул ишә да яхшырак итеп уйнар. Ул баянның авырлыгы сизелмәстә. Буламы, юкмы? 1-2 Айдар Юнусов. Достым гармуныңны бір жырлап алыйк әле, күңелдәге кайгы-зарны утларга ягыйк әле. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Без ни хәл итәр идек. Айдар Юнусов, включен. Уйна сыздыр әле, білмәсін тукталуны. Безгернәр түгел беркемдә, белмәсен укталуны. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Әйдә, Айдар! Хәзер мин. Уйна, достым, сузып, уңай булсын жырларга. Уйнап көлеп, жырлап биек, яшик әле дөньяда. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек. Эх, гармуныңның телләре жырлай биек, уйнамасак, жырламасак без ни хәл итәр идек.
жырламасақ бізді хәл итер едік ойнамасақ жырламасақ бізді хәл итер едік гармонымның тілләрі жырлай жетер хәл бітті И студия танца «Девития». Бар битаның қарасы Ике түсінің бірсен сайлап Керек тұрмыш құрасы Ақылы қаралы дүнияның Бар бит уяқты яғы Ақылы болсын, яқыты болсын Мезгілнің әрбір шағы Ақылы қаралы дүнияның Бар бит уяқты яғы Ақылы болсын, яқыты болсын Мезгілнің әрбір шағы
күтүсүн гөмүр буйу кабалана бәхетле яшәр өчен акылы каралы дөньяның бар бит ул якты ягы акылы булсын якыты булсын мизгелнең һәрбер чагы акылы каралы дөньяның бар бит ул якты ягы акылы булсын якыты булсын мизгелнең һәрбер чагы Аклы булсын, якты булсын. Ходай биргән гомерләрне без барыбыз үтәбез. Исән иминлекләр теләп, гел яхшылык көтәбез. Акылы каралы дөньяның бар бит ул якты ягы. Акылы булсын, якыты булсын, мизгелнең һәрбер чагы. Акылы каралы дөньяның бар бит ул якты ягы. Акылы булсын, якыты булсын, мизгелнең һәрбер чагы. Акылы булсын, якыты булсын, мизгелнең һәрбер чагы. Акылы булсын, якыты булсын, мизгелнең һәрбер чагы. Кадерле якташларым, дусларым, сезнең юбилеегыздан котлайым. Сезгә алдагы тормышыгызда зур иҗади уңышлар, тугры тамашачылар и постоянно заларыгыз сезнең тулы булсын. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Аклы каралы дөнья дип язылган. Ох, нинди торт. Рәхмәт. Рәхмәт, әни. Минем төшә. Ох. Дөньябыз бүгінгі көндә инде бик җиңел түгел заманда яшибез. Төрле төсләре бар, ак төсе дә, кара төсе дә бар. Шушы матур авыр да дөньябызда шушы төрле төсләрнең якты төсләрен, аклы һәм якты төсләренә күбрәк игътибар итеп, авырлыкларга түзеп яшәргә кирәк, Алла бирсә. Инде бу дөньяда без барыбыз да бәхетле булырга телибез һәм барыбыз да бәхетле булырга тиеш. Барыбыз да бәхетле булырга тиеш бу дөньяда, тиеш бу дөньяда. О, барыбыз да бәхетле булырга тиеш бу дөньяда, тиеш бу дөньяда. Без туганбыз бу дөньяга, бәхетле булырга, тик кирәктер юлыбызда сынаулар узарга. Егылсак та торып басыйк, карамый бернигә, авырлыкны җиңеп бергә яшик без бу җирдә. Барыбыз да бәхетле булырга тиеш бу дөньяда, тиеш бу дөньяда. О, барыбыз да
dünyada, diyeş bu dünyada. Biz kişiler indirince, kişi bulup kalık. İzgelikni mayak edip, yana yollar salık. Kulni kulga tutunuşup, birleşik dünyada, jir şarında jide urun, siňa da miňa da. Barabızda bäxetli bularga, diýeş bu dünyada, diýeş bu dünyada. Barabızda bäxetli bularga, diýeş bu dünyada, diýeş bu dünyada. Başı göz yaşları beri tügülmesin, bir günahsız üsken sabıyda. İşlegen hatalar, yalgışыбыз üçün, gafı sırıgalı Xudaydan. Yürektegi bulgan, suyun acılısın, jälemit birirge başkaga. Ömür defterinin, ak bitlerin aşıp, sın tügel yanadan başlarga. Barımızda bäxetli bularga, diýeş bu dünyada, diýeş bu dünyada. Barımızda bäxetli bularga, diýeş bu dünyada, diýeş bu dünyada. Аиша Гиздатова. Бүгінгі күнде ауырлықларны жеңіп, барлық яқтылықларны, яқшылықларны өзімізге тілеп отырғалы, якыннарыбызга, туганнарыбызга, өзімізге, һәм шит илләрдә булган безнең егетләребезгә түземлек теләп, аларга исәнлек, иминлек теләп, шушы җиңел түгел заманнарны җиңеп чыгарга дип барыгызны сорыйбыз. Телик әле. Чакырабыз залның түренә Айваз Юнусовны һәм Амирхан Юнусовны. Алкышлар белән. İmanlı bolsun dilim, imanlı bäxet bir Xudam, imanlı bolsun ölüm. İmanlı üstsen sabıylar, imanlı yitsen ilim. İman bilen balqıp dursun, imanlı tuğan jirim. La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. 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 İmanlı rızık bir Rabbim, imanlı sağlık sırrı. Kur'an nurları nurlasın, imanlı bulsun jarım. İmanlı bulsun her bir can, bir şey imanlı bilir. İmanlı suyu sorayım, imanlı it her güne. La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah. La ilahe illallah, Muhammed
Айбаз Юнусов, Амирхан Юнусов, Академия вокала, руководитель Яна Янситова. Янаға қол шабалайық әлі. Туғаның болуы бұл дүниеде ол шынлап та зор бақыт. Әміне обайлы болуы шынлап та. Чүнки икі обайың әлбәтті болса, сен бит икілеті бақытлысың. Шындай әлбәтті сүйкемлі біздің қыз балабыз бар. Қыз бала төйлейінде қызыка. Алқыштары қоршалығыз әлі, сіздің олдығызда. Желнемеше қоршалығыз. Сіз фамилиясы бойынша сразу оңларсыз. Рита Юнусова. Яқта дүниямда мен ялғыз түгел, терек болғанда яшауы жеңіл. Туғаннар білен зурлаған тұрмыш, абайлар болу өзі зор оңыш. Икі абайым, икі қанатым, икі терегім, икі паратым. Тұрмышым güzel, олар барында, рәхмәт абайлар сезгә барына. Ике абыйым, ике канатым, ике терегім, ике паратым. Тұрмышым güzel, олар барында, рәхмәт абайлар сезгә барына. Абыйлығымыр өзі яғымлы, Her şakı iskerte bala şağımны. Алар янында min nazlı singil, Neni kız şıqtay talpına көңіл. İki abıyım, iki kanatım, iki teregim, iki paratım. Durmuşum güzel, алар barında, Rəhmət abıylar sizge barına. İki abıyım, iki kanatım, iki teregim, iki paratım. Durmuşum güzel, алар barında, Rəhmət abıylar sizge barına. Ярдәм кирәксә, олар ашкына, хыял уйларым шынга ашыра. Шатлык кайгысын уртак бүлешеп, яшик бергәләп, яшик гөрләшеп. Ике абыем, ике канатым, ике терегем, ике паратым. Тормышым güzel, алар барында, Рәхмәт абыйлар sizge barına. İki abıyım, iki kanatım, iki teregim, iki paratım. Durmuşum güzel, алар barında, Rəhmət abıylar sizge barına. Durmuşum güzel, алар barında, Rəhmət abıylar sizge barına. Ne güzel özümüş. Uram giye bezinege. Uram
урам köyü bizimege. Çıkmasın düşman sözleri, çıksın uzi biznege. Çıkmasın düşman sözleri, çıksın uzi biznege. Biz olaytu gelidikle, biz bolaytu gelidik. Biz olaytu gelidikle, biz bolaytu gelidik. Sayramağın sandık aşını, sayratattırgan idik. Sayramağın sandık aşını, sayratattırgan idik. Bari de bit gel şaklar. Atların atlap barsınla, dostların qarap qalsın. Atların atlap barsınla, dostların qarap qalsın. Dostların qarap qalğanda düşman yüreği yansın. Dostların qarap qalğanda düşman yüreği yansın. Atlarını jigep qoysin, dostlar kelgen deysinler. Atlarını jigep qoysin, dostlar kelgen deysinler. Birgeleşik, birge yaşik, der tuğanlar deysinler. Birgeleşik, birge yaşik, der tuğanlar deysinler. Kamsamol kaderlerin, yaş ömürler bik kız uzat verip al kaderlerin. Yaş ömürler iki kelime belegiz kaderlerin. Bu minutlar iki kelime belegiz kaderlerin. Келесі жер енді ол бик матур жер, енді бүтін социаль шілтерлерден, интернеттен таралып кетті. Бұл жердің авторы біздің залда отыра. Ол бүйік, мәшһүр легендар композиторыбыз Наил абый Шаймарданов. Наил абый, бик шатпыз сізні көруімізге. Рахмет бұл жыр үшін. Жырлық әлі кімдердің туған күндері? Туған күнің білен! Туған күнің білен, туған күнің білен, туған күнің білен. Туған күнің білен, туған күнің білен, туған күнің білен. Құяш шыққан сәйер итіп бүгін, көзін қысып сірлей алмайып. Туған күнің білен құтлап балқыр, тұрмас енді бүгін ол байып. Туған күнің белән құтлап балқыр, тұрмас инде бүген ул байып. Бергәләп! Туған күнің белән, туған күнің белән, туған күнің белән. Туған күнің белән, туған күнің белән, туған күнің белән. Туған күніңіз белән сезне барыгызны да чын күңелдән котлыйбыз. Элмира Ягапаровна, котлыйбыз. Юбилейгез белән. Кояш кебек ялмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган күнең белән, туган күнең белән, туган күнең белән, туган күнең белән.
туган көнең белән, туган көнең белән. Безнең дә бүген туган көн. Иҗатыбызның туган көне. 10 ел бергә сезнең белән, Уфа белән, Башкортстан, Татарстан белән, бәйрәм белән. Yıllar üsteldi dip buruşulmasın, hayırları bilen üstelsin. Yaxşı xatireler kalsın barı, o'tganlarda kalsın hasreti. Yaxşı xatireler kalsın barı, o'tganlarda kalsın hasreti. Tuğan günün bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen. Tuğan günün bilen, tuğan günün bilen, tuğan günün bilen. К сожалению, день рождения только раз в году. Кызганычка туган көннәр елга бергәнә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән. Наиләви Шаймарданы үзе чыкты. Лидер композитор, Башкортстанның халық артисты Наил Шаймарданы. Миңа рәхмәт. Хайырлы кеш, дуслар. Байрам белән, җырның байрамы белән, дуслар. Шын күңелдән, шыннан да бик зур рәхмәт бүген. Айдар белән, Алмаз белән бергә булганыңыз өчен, зурлап килгәнегез өчен, хөрмәт иткәнегез өчен мин дә шын күңелдән аларны хөрмәт итәм. Кеше буларак, артистлар буларак, бүген мен аларны зурлап килдем. Һәм дә инде шушы сәхнәдән зур рәхмәтләрне әйтәсем килә, чөнки алар артистлар арасында иң беренчеләрдән булып, минем җырларымны сезгә, хөрмәтле тамашачылар, җиткерәләр. Башта Фанил әйткән иде инде. Җегетләр 98% үзләренең җырларын җырлыйлар дип. Мин уйлап утырдым, значит, минем 2% минем җырларым аларда. Алкышлар. Ну бу бик күп дип уйлыйм, чөнки Наил абый, синең җырыңны җырламаска мөмкин түгел. Шулаймы? Аны халык үз итеп ала, халык дәррәү кул чаба һәм инде һәрбер халыкның һәрбер җырын күңеленә кереп кала. Шулай бит? Рәхмәт. Наил абый, Рәхмәт. менә Без котлап бетермәдем бит әле, әйтмәдем. ярады. Шулаймы? Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә. Җегетләр, менә күзәтеп барам, 10 ел үтеп китте дип әйтәсез, бит. 10 ел эчендә шул тикелем күп изгешләр эшләгәнсез. Бигрәк тә иҗат юлында. Ничәмә җырлар иҗат иткәнсез. Үзегезнең студиягыз бар дип әйтәсем килә. Бүген хөрмәтле тамашачылар, күрдегезме ничек оештырганнар алар? Нинди подтанцовкалар, нинди костюмнар, нинди утлар, нинди сценарийлар дип әйтәсем килә. Исемле артистлар да шушындай тамашаны оештыра алмыйлар дип әйтәсем килә. Шуңа күрә алкышлыйк әле җегетләргә. Киләчәктә матур иттереп. Менә минем теләгем шундый, Айбек. 10 еллыкка гына түгел, 20, 25, 30 елына килергә риза, тазалык булса Алла бирсә. Киләм обязательно. Була Алла бирсә, синдәге булган энергия, әйме? Әле безне дә Алла бирсә переживешь әле. Ну, сез бит Илешләр, а мин бит Әлшәйский. О, тем более, Әлшәйскиләрне. Әлшәйләр бармы, юкмы? О, видишь как. Ойламый, рәхмәт. Без синең җырларыңны өйрәнеп, синнән үрнәк алабыз. Синең җырларың барлык әйтеп киттем инде. Халыкка керә дип әйттем, бәлки берәр куплет булса да берәр җыр җырлап алырга халык белән сорарбыз, Нойлавыйга. А нинди җырны? Нинди җыр? Сез әйтегез, папа дип Рашид туган миңа үпкәләмә, алар папаның творческий папа гына. Творческий, әйе, батя. Рәхмәт. Әйе, дуслар турында бик матур җыр бар. Мин бик яратам аны. Шулаймы? Күптән җырламадым, искә төшерергә риза. Сез булышырсызмы? Соңрак или хәзер? Без тыңлап торабыз. Наҗия Гарәев сүзләре. Наил абый Шаймарданы. Яшасын якын дуслар.
Sizga da bag'ila. Qadrli do'stlarim, o'tgan bayramlar bilan, Respublika kuni bilan kelajakda inson bo'lib, motor bo'lib, shunday jurli mo'ngli tomoshalarga kelingin. Yararmi? Rahmat. Бүгін бізде достар жиылғанынар, достар жырлай бізге қошылып, Йөрәкләре біз ашық булғанга, яшибез дөньяда дус булып. Йөрәкләре біз ашық булғанга, яшибез дөньяда дус булып. Яшибез, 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 яшибез дөньяда дус булып. Яшибез, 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 яшибез дөньяда дус булып. Яшибез, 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 яшибез dünyada dost bulup. Yaşayırız, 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 yaşayırız dünyada dost bulup. Көңілдегі матур тілекlerini dostlar, туғанларға тілейбіз. Тілейбіз біз тыныш яшәуләріне, илебізні сүйіп яшайбыз. Тілейбіз біз тыныш яшәуләріне, илебізні сүйіп яшайбыз. Yaşayırız, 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 ilimizni suyup yaşayırız. Yaşayırız, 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 ilimizni suyup yaşayırız. Jırlarımız aşan nuriləşik, Sığınmasın aralar, sağ selamet bulup matur yaşayık, yaşasın bizning yakın dostlar. Sağ selamet bulup matur yaşayık, yaşasın bizning yakın dostlar. Yaşasın, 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 yaşasın bizning yakın dostlar. Yaşasın, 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 yaşasın bizning yakın dostlar. Бақытта, шатлықта, инсанлықта, саулықта, yaşаңыз yakın dostlarım, тазалықта, байлықта. Yaşasın, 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 yaşasın bizning yakın dostlar. Yaşasın, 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 yaşasın bizning yakın dostlar. Yaşayırız, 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 yaşayırız dünyada dost bulup. Yaşayırız, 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 yaşayırız dünyada dost bulup. Yaşayırız dünyada dost bulup. Yaşayırız dünyada dost bulup. Albas haberler, Yusuflar, Nail Şaymardanov, legendar kompozitorimiz, millatımizning g'ururligi. Rahmat Noil abay. Noil abay, Shaymardanov. Rahmat Viktor. Birga bo'laylik, birga yashaylik. Всё, jita. Rahmat, rahmat. Mana Noil abayning jırlары бик көп дидек. Тагын киләсе җыр Noil abayның җырын җырласы килә. Ул инде безнең турында язган шикелле ике малай дип атала. Әйдәгез әле бергәләп җырлыйк әле. Берсе кояш, берсе Әйдәгез әле бергәләп җырлыйк әле. Көчлерәк итеп кычкырыбыз ярармы? Еще раз, берсе кояш, берсе Молодцы. Subhanallah, göz değmesin ишекте ике малай. Әтисенә, әнисенә, берсе кояш, берсе ай. Әтисенә, әнисенә, берсе кояш, берсе ай. Киттек бергәләп. Күгендә ике лашын булар бу ике малай, бер бишектә ике
берсе кояш берсе ай. Бүгінде екі лашын бұлар бұл екі малай. Бір бишікте екі сабай, берсе кояш берсе ай. Hayırlı kişufun İki şanlık bulup duda Bir yola iki malay Tırmış bugün de balkıgan Birisi koyaş birisi ay Tırmış bugün de balkıgan Birisi koyaş birisi İlk günde iki laşın bular bu iki malay Bir dişikte iki sabay birisi koyaş birisi ay İlk günde iki laşın bular bu iki malay Bir dişikte iki sabay birisi koyaş birisi Göz açıp yumğan arada Üstü bu iki malay Birisi matur, birisi batır Birisi koyaş, birisi ay Birisi matur, Birisi birisi koyaş Birgelep jırlıyız Günde iki laşın bular bu iki malay Bir dişikte iki sabay birisi koyaş birisi ay Günde iki laşın bular bu iki malay Bir dişikte iki sabay birisi koyaş birisi ay Günde iki laşın bular bu iki Bir dişikte iki sabay birisi koyaş birisi ay Bir dişikte iki sabay Birisi koyaş birisi ay Birisi koyaş birisi Aydar Xamiristən Gubaydolinlar Olmaz Aydar Yunusuflar Менә булар ичмасам, шын Уфа егетләре, Уфа егезәкләре. Рәхмәт егетләр. Aydar Almas Yunusuflar Айдар Xamiristən Gubaydolinlar. Менә бу егетләр белән без иҗат юлында гел бергәбез. Алар biz 5 елдан соң бергә сезнең белән дә бергә иҗат итүгә 5 ел үткән икән. Шуңа күрә сезнең дә юбилей икән бар, әйме? Юбилей белән сезне. Юбилей чыгышыбыз Рәхмәт. Айдар Xamiristən Gubaydolinlar. Чынлапта без үзебездә бик шатбыз бүген шушы концертта чыгыш ясабызга, чөнки шушы концертның бер традицияна инде ул әйләнеп бара безнең катнашу. Рәхмәт Айдар белән Алмазга. Ел саен чакыралар, ел саен бик каты әзерләнәләр алар. Шуңа күрә аларны Уфа ярата, аларны барлык татар-башкорт милләттәшләребез яшәгән җирдә көтәләр һәм һәрвакыт шулай дәрә алкышлар белән, тулы заллар белән каршы алалар. Чөнки алар шушы алкышларга, шушы тулы залларга лаек егетләр һәм лаек артистлар. Айдар һәм Алмаз Юнусовлар. Рәхмәт егетләргә шушы дуслык өчен. Иҗат дуслыгыбызда, ничектер күңел дуслыгыбызда дәвам итсен киләчәктә дә. Бик матур итеп, иҗат итеп яшәргә язсын. Барыбызга да яхшы кайфләр бәйрәм белән. Синең янга китеп барам.
Мәхәббәткә юллар ярам, йөрәгемдә күптән яныган, сөю утларында янам. Синең янга китеп барам, башка күрми түзә алмам. Тиздән сине көчеп алам, син күпәнге йөрәк ярам. Синең янга, синең янга, синең янга атлап түгел очып барамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Синең янга китеп барам, күңел оча сиңа таба, сизелмичә вакыт чаба, якыная ерагара. Синең янга китеп барам, үткәннәрне күрми калам, алга таба күзне салам, очрашуны көтеп алам. Синең янга, синең янга атлап түгел очып барамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Синең янга атлап түгел очып барамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Күрәселәр килә, килә, беләселәр мәхәббәтебезнең дәвамын. Синең янга, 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 синең янга. Айдар Рөстәм Губайдуллиннар! Тирә-ягым аппақ қардан, саф көңілге ошап қалған. Аппақ юллар бигрәк тигез, аппақ қарда юк бит берез. Беренче қар, беренче яр, саф мәхәббәт, саф сөюләр. Көтәм сине тик күңелдә, кышын искән салкын җилләр. Беренче қар, беренче яр, саф мәхәббәт, саф сөюләр. Көтәм сине тик күңелдә, кышын искән салкын җилләр. Кичиргәм кил яныма, калсын әле карда эзләр. Сине эзләп, сине сагнап, көтә минем моңсу күзләр. Беренче кар, беренче яр,
muhabbet saf söyler Kütem seni tek gönülde Kışın isken salkın jiller Birinci kar, birinci yar Saf muhabbet saf söyler Kütem seni tek gönülde Kışın isken salkın jiller Birinci kar, Birinci yar saf muhabbet Saf söyler Kütem seni tek gönülde Kışın isken salkın jiller Birinci kar, birinci yar Saf muhabbet saf söyler Kütem seni tek gönülde Kışın isken salkın jiller Эльвина Кунафина. Шундый матур исемле безнең җырчы кызыбызны шушы сәхнәгә чакырып чыгарасы килә. Аурика! Аурика Пали. Дамы и господа, Алмаз и Айдар Юнусовы. Аурика. Готовы зажечь? Make some noise. Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze. Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze. Sözlerinin inanmasın küdem Suyuğunu min senin ümmet edem Şakır meni yanına kelip jitem Xatlarını sen yazarsın mı iken Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze. Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze. Уфа бер тавыш берегез әле сез мондамы Уфа! Hamı kütem senin matur sözler. Cevap yazmay yüreğin kütmet düzer. Küpteninde sina tartıla köne Yaz bir haber bir tavır narsa tüge Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze. Hatlarını yaz yaz, götürmüşe yaz yaz. Gönlüme yaz yaz, her yazgan söze.
Аурика. Спасибо. Аурика, Пали. Спасибо. Plina delle bei reversate besteze Shai la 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 she's baru shai la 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 duci dorul dans de poca iubiri jo e horazin molova unde iubiști te răsoața când te vârtiși e să viața toți cu boxeam în joc e cu noroc Mulțumesc, Buzur Rahmet. Bizga rahmat, Yashar rahmat. Спасибо. Alkışlar, вот мощный tovush oymi? Xudoy tagalab bergan. Спасибо. Еще что-то? Нет, все. А все. Бар. Спасибо большое. Мен де алып басып тұрғаны бөлек берілер деген еді, білмәдім шо. Надежда шо. Ну, рахмет. Ну, Алла десеңіз де, көріп тұрасыз бейт, Аллаға шүкір. Міне концертларына шоқыру дегеннен ойдар алмас айткенлер де, современный формат болашақ дейді. Ешіттіңіз ма андай халіне? Әлгі вақытта да шошы современный yoqlarını, опаларым, абайлар тұтыны отырығыз әлі, қазір вообще мощно болашақ. Не үшін айтам? Міне, қазір қойып бета оланда, выкыл, шәді брат. Міне, шошы егіт турында сөйлесім келе. Өзі міне yazып берді, өзіңді мақтамасаң, никто этого не сделает, брат, правильно, айма. Міне, шәп диджей біз. Шәп диджей, это диджей Джасти, алкышлағыз. Он уже молодой, яркий представитель новой уфимской диджей-волны. Настоящий знаток своего дела. Играет не только на больших и знаковых уфимских площадках, а также постоянно гастролирует по городам. И Йозган Кораля. За свою карьеру он успел поработать со многими крупными артистами. Сегодня они покажут первую свою совместную работу. Блесмениндей. Опалар айтыр, нәрсе ол диджейгені эйлендіре, что ли, тарелкасын дерлер. Yok, біз білесің нәрсе ішләдік. Прикол бойынша айтайын екен. Оңларда ма өкім екен. Тальян диджей. Тальян диджей бұла. Алқыштарда көрішіп әлі сіздің алдыңызда.
Игізі тілектерімізді сізге тілейміз. Сізді жырымыз аша, мұңларымыз аша, жырларымыз аша. Барлық ұфата мақташысына. Ғұмырыңыз болсын бақытлы, бақытыңыз болсын! Yıl артынан yıllar үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Һәрбер теләк аша, амин дип утырыгыз әле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән бәхетлерәк булып китсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Багышлана бүген тик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчтә килсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын.
bulsun, baxtınız bulsun ömürlü. Baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun. Baxtınız bulsun ömürlü. Dostumuz, yaqtaşımız Aydar Rakipov. Özür rahmat hayırlı kişiler. Endi şeşekler ko'p, bo'laklarimiz ko'p. Men bir şeşek aldım. O endi sizning anigizga yo'llarman, alanga topshirasiz, yaraymi? Anigizga. Baxtli bo'ling'iz, birdan bo'ling'iz. Shu aytib, sahnada da, turmushda da bir-biringizni maqtab, bir-biringizga tirak bo'lib yashashga Xudo nasib etsin. Özür rahmat sizga. Mana bu Ilnaz do'stimizda kelgan. Tuymasidan olqishlab olaylik hali. Ilnaz. Foto tushib olaylik. Rahmat senga Ilnaz. Ilnaz ul niqli yigit. Я вас поздравляю с вашим творческим юбилеем. Желаю вам, чтобы у вас был успех в дальнейшем. Я очень рад знакомству с вами. Спасибо вам большое за все. Идите по моему пути, никогда не сдавайтесь. Спасибо. Ilnaz, ты пример для многих. Не сдавайся. Niqli, chin ko'ngilli. Ilnaz, rahmat. Endi chaqiramiz bir yerga. Kelingda! Baramizda aydagiz, deb oling hali. To'lashib oling hali. Ufalar, siz qayda? Al şeşekler üzem, yollarına tizem. Jeyam sana şeşek beylemen. Diksin güne yıkşul, yüreğimde utşul. Kayşan jiter köngül beyremem. Kelinde, kelinde, kelinde irkem. Min sine, hamanda kütem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Kelinde, kelinde, kelinde irkem. Min sine, hamanda kütem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Biz ötesi yıllar, jitekleşip kullar. Yıllar bilen yıllar arası. Nik haman kilmisen, halimni bilmisen. Direneye yürek yarası. Kelinde, kelinde, kelinde irkem. Min sine, hamanda kütem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Min sine, hamanda kütem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Kelinde, kelinde, kelinde irkem. Min sine, hamanda kütem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Sevib tul canım mengelek. Yaşık jirde kaderin belem. Kelinde, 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 kel. Kelinde, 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 kel. Kelinde, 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 kel.
Unutulmazlık kişi, unutulmazlık bayram. Unutalmam. Unutalmam, unutalmam. Oylamay seni hiç tıralmam. Sirli gözlerine qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Hey! Unutalmam, unutalmam. Oylamay seni hiç tıralmam. Sirli gözlerine qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Qaydan kelgan bu motorluq haman. Mümkün tugel unuturluq aydan tushgan bir farishta tugilma. Erkam, sening sirli ko'zlaringda isda. Qoldi hozir mangulikka ertan. Ertan turg'ach hamon seni o'ylayman. Unutalmam, unutalmam. O'ylamay seni hech turolmam. Sirli ko'zlaringga qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Unutalmam, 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 unutalmam. Erkam, sening sirli ko'zlaringda isda. Qoldi hozir mangulikka ertan. Ertan turg'ach hamon seni o'ylayman. Bir kalam shirli g'ali. O'ylamay seni. Молодцы, sirli ko'zlaringga qarab tuyalmam. Sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Yigitlarimizga da qo'l shavlaylik hali. Muzikant yigitlarimizga. Denis, Ildar, Artur, Bulat, Danil, Arslan, Elvina, Rinat. Unutalmam, unutalmam. O'ylamay seni hech turolmam. Sirli ko'zlaringga sözlerimni deşmey qalmam. Sensiz başqa yaşay almam. Unutalmam, unutalmam, unutalmam. Unutalmam, unutalmam, Hörmətli tamaşaçılarımız, indi bizning ijod yo'limiz mana shu yerdan boshlandi. Kelasi yig'lasi jirimiz biz Olmaz bayanini birga ijod etdik. Именно shu yerdan bizning boshlanib ketdi ijod yo'limiz. Ham Alloh bersa davom etacak. Sizning olqishlar bilan, sizning yilmaylaringiz bilan, sizning biyularingiz bilan, jiralaringiz bilan Alloh bersa barisi da olda. Esenlimin bo'laylik, birga bo'laylik, yashaylik bu dunyoni yaratib. Ketdik.
бирелген бергене, син аның кадерен белгене. Шатлыклары килсәләр сирәк, димәк дөрес яшәргә кирәк. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяны яратып. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Яшик бу дөньяда яратып. Капласа юлларыны, бергәләп тутарбыз кулларыны. Диләр без барысын без бергә, башыңны имәле сине бердә. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Бүгінгі кешеде безне түзіп отырғаныбыз үшін, жырлап отырғаныбыз үшін Уфа тамашашысына мен рәхмәт! Кояштай балкысын күңелләр, озын булсын безнең гомерләр. Мәгәннәр әйдә сөйсеннәр, мин сине яратам дисеннәр. Гомерләр үтәләр, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Гомерләр үтәләр тиз генә, авыр мизгелләргә түз генә. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Тормышта сөенеп, җан атып, яшик бу дөньяда яратып. Яшик бу дөньяда яратып. Татар һәм Башкортстан эстрадасының уникаль дуэты, автор башкаручылары, кабатланмас игезәкләр,